Илебез тарихына тирән уелып калган Әфган сугышы, канлы бәрелешләр бездән ерагайганнан ерагая. Ут эчендә кайнаган ир егетләребез дә әкренләп арабыздан китеп бара. Әмма хәтерләр уяу. Утлы еллар белән бәйле вакыйгалар онытылмый. Аларны хәрби хәрәкәт ветераннары әледән-әле яңартып тора. Алар таулар илендә башын салган һәм илгә кайткач вафат булган әфганчыларның истәлеген мәңгеләштерү юнәлешендә актив эш алып бара. Әфганчылар яшәгән йортларга истәлек такталары куела, укучылар белән очрашулар үткәрелә. Тукай районы әфганчылары белән бергә эшлибез. Һәрбер уртак җимешләребез, уртак иҗатларыбыз, уртак проектларыбыз бар. Киләчәктә дә алар белән бергә дус, тату мөнәсәбәттә эшләрбез дигән өметтә калабыз. Тукай районыннан килгән кунаклар Туган як музеенда экспозициялар белән таныштылар. Әфган сугышына бәйле экспонатлар янында озаккарак тукталдылар. Батырлар йортындагы экспозициялар сугыш чоры вакыйгаларының бирелеше аларда кызыксыну уятты. Тукай районы Иске Абдул авылындагы Гиндукуш иҗтимагый патриотик музеен төзүчеләр буларак, алар үз тәҗрибәләре белән дә уртаклашты. Даими аралашып, очрашып, уртак чаралар үткәреп, хәрби патриотик темага аралашып яшибез. Үткәннәрне бүгенге белән тоташтыручы музейлар халкыбызның хәтер хәзинәсе булып тора. Хәтерләребез уяу булсын. Үсеп килүче яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирүдә музей фондларыннан мөмкин кадәр күбрәк файдаланыйк. Хәрби хәрәкәт ветераннары белән очрашулар үткәрик. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе.